Һәм схемасы 15 нче җөмләгә охшаган. Уңайлы итеп утырыйк. Мин сезгә бер текст укыйм. Ә сез шул тексттагы күренешләрне күз алдыгызга китерергә тырышыгыз. Зәңгәр чишмәнең бакчаларында чәчәкләр адәм күзе карап туя алмас дәрәҗәдә куе төстә чибәр булып җитешәләр. Урманнары елның-елында тирә-якны җәй көне яшел үлән белән, кышкы суыкта хуш исле коры печәннәр белән хәйран итәләр. Өч яклап төзелгән таулары катлау-катлау баскычланып югары болытларга сузылалар. Урманнарында меңәр еллык карт наратлар, чыршылар, җәен-кышын яшәреп, шаулашып утыралар. Елгалар, күлләр буеннан сөзәк сырт булып җәелеп киткән киң басулары шундый бәрәкәтлеләр ки, вакытында җылы яңгырлар яуса, кояшлы аяз көннәр булса, бу яланнарның мамык кебек йомшак, көзге төн болытлары кебек куе кара туфраклары якты дөньяны туйдырырлык нигъмәтләр бирәләр. Кемдер әле күзен йоммады? Күз алдына китереп киттеме? Тәбигать күренеше. Ә? Хәзер күзегезне ачыгыз инде. Әйтегез әле, бу юллар кайсы әсәрдән? Таныш юллармы? Ә? Алтынчы класста үткән идек. Галимҗан Ибраһимовның Кызыл чәчәкләренә, аның авылының күренеше. Ярый, яхшы. Хәзер әйтегез, кем ул Галимҗан Ибраһимов? Алар турында ниләр, аның турында ниләр беләбез? Йә, кем булган Нишләп Суфиян Поварисов аның турында өч роман язган, трилогия, эпопея дип әйтте, аның тулы тормышын күрсәткән, сурәтләгән. Кем булган соң? Йә, тик утырмагыз, карагыз болай. Ә? Язучы булган ул беренче, укытучы да булган. Тагын? Ә? Пәйгамбәр дәрәҗәсенә җиткән кеше булгандыр ул, әйбер. Тагын кайда туган әле ул? Авыргазы районында туган булган. Аның авылда музее бар. Хәтта музее да бар икән, беләсез. Быел аңарга 125 яшь тула тулуына. Аның юбилеен зурлап үткәрделәр, мөгаен. Яхшы. Укытучы да була, дөрес. Төрле әсәрләр иҗат иткән, гыйльми эшләр башкарган, җәмгыять эшлеклесе дә булган, пәйгамбәр дәрәҗәсенә күтәрелгән кеше булган икән. Ярый, яхшы, дәвам итәбез. Хәзер менә төшерәбез. Менә җөмләләр. Бу җөмләләр Суфиян Фаварисовның Галимҗан Ибраһимов турында язылган романнарыннан алынган. Әйдә, Сузанна, укыйм әле. Дина, укы беренчесен. Яшәүнең бөтен Кычкырып мәгънәсе. укы. Ишетелсен. Юк, куркмагыз. Яшәүнең бөтен мәгънәсе шул. Кешеләр кебек дөнья үзенең. Шунда иярченле кушма җөмлә. Өченчесе. Шулай ук. Дүртенчесе. Нинди җөмлә? Так. Бер җөмлә икенчесенә сорау биреп буламы? Юк. Ничә җөмлә бар монда? Ике җөмлә ничек бәйләнә? Шушы схемалар кайсы җөмләләргә туры килә икән? Кире күчер хәзер. Менә беренче схема кайсы җөмләгә туры килә? Кире күчер. Үзеңә әйтәсең. Җиденчегә тагын кире күчерәсең инде. Икенчесе. А, икенчегәме? Ага, яхшы. Так. Өченчесе. Азаксына туры килә. Так. Шунысы белән. Кайсысы булыр? Исенә? Кайсы җөмләгә? Күрәсезме шунысы? Өченче, өченче җөмлә. Тагын бер алкам бар монда. Әйе. Кайсы, кайсы җөмлә? Алтынчы җөмлә. Алтынчымы? Дөрес әйттегезме? Яхшы. Схемалар буенча да җөмләләрне таба алдык инде. Ярый. Хәзер инде әйтегез әле, укучылар, бүген дәрестә без нәрсәләр белдек? Нәрсәләр өйрәндек? Суфиян Поварисов турында белдекме бүген? Әйе, Суфиян Поварисов турында. Иҗаты турында да белдек. Тагын нәрсәләр? Әйдәгез. Тагын нәрсәләр? Схемалар төзедек, ярар. Схемалар төзедекме әле? Җөмләләрне тикшердек. Ничек аталды әнә шул җөмләләр тикшерү? Нинди анализ? Синтаксик анализ ясадык, схемаларны яздык яхшы. Схемалар буенча да таный алдык әле җөмләләрне. Так, шуннан тагын да Суфиян Поварисовның һәм Галимҗан Ибраһимовның нинди кешеләр булуын белдек инде. Икесе дә. Кемнәр? Бөек шәхесләр булганнары менә шуны аңлат. Ярый. Хәзер инде дәрестә алган мәгълүматлардан файдаланып, менә өйгә эш бирәм мин сезгә. Димәк, өйгә эш ничәме? Менә өч төрле өйгә эш. Карагыз әле, дәрестә алган мәгълүмат. Иң актив катнашканнар гына куйыйк. Оценка. Ризамы сез? Ярый. Хәзер түгәрәкләрегезне бирегез, оценкаларны бирик.